шул тиф менен ауырып булып калган эле, ниндейдир шул каты аурудан соң хаңыраулана. Шул 5 жаштагы словарный запас менен ул яшәгән. Һәм миңа исемде кем кушкан дип, хорарга менен утыра. Элге исем дуктум эле. Там шулай. Миңа генә түгел, бүтә белгеләр ул кушкан. Хәзер менә шул 5 яшьтә ул хаңрау булып кала һәм шул радио, телевизор, машина, велосипед, ложка, нәмә калак, вилкамы, уны калакта ул белә иде. То есть нинди һүзләрне белә, шуның менән генә Балай күрә инде. Күрә, ишетә. Укый белмәй бит. Угай һүз ядыр инде, ул белмәй, чөнки 5 яшьтә ишетмәй калгас. Шуңа күрә ул кияүгә сыга, кияүе һугышта үлеп кала, балаларла була, ләкин ишетмәгәс балаһын нык итеп торганда бер һуктанмы. Ул тонсукка үлгән. Шуңа уж башта кияүгә сыкмай һәм безнең менән атайымның һеңлеге буларак инде безнең менән бергә яшәне. Шул Җиз тыгайлыгының бер агзага. Тап шулай. Мин туганда ул бар иде һәм шулай 70 яшенә тиклем шул яшәп, вафат булганга тиклем безнең менән бергә яшәне. Шуңа атай әсәемнең генә түгел, шул Тайва апайымның да гаилә багас мөнәсәбәтендә шул бергә. Шуңа әсәйләргә карый. Нигә ул исемде безгә кушты? Балалар берәү икәү булһа, улың кызың дип әйтерне, олыгының дүрт малай. Әле унан икәү була, без 10 булабыз. Икәү 28 яшендә вафат булып калалар. Бер малай, ике малаймы, бер малай икән, точно беләм. Ягъни без 10 бала булабыз. Исәннәр һигез калабыз. Шуңа анау балаң дип әйтеп утырһын, мен әйтеп, шуңа был бала тугас быга кем исем куша? Теге әйтә, Мәстүрә, Нәсимә әйтә, был түгел. Еще раз әйт, менә. Всё, ошо исемде кушабыз. То есть, ошо исемде кушабыз. То есть, унан рафлатып алгандан соң гына өйдәге балаларга исем кушылган. Шуңа күрә Фәридә, Фәрига, Зиннур, Рәхимә, Рәхилә, Хөрмәтулла, Хөсәйин, Хәсән, Хөсәйин. Ато һезгә ул исемегез менән дә шутыргайным мәсәлән. Әлбәттә. Белә бит. Исемне һөйләй һәрберебезнең исемен. Юка сынап та ул бер өйдә яшәгәс, как-то яшәргә кирәк тә инде. Ул Ошо сәйсеп утырганда һөйләшеп утырган, ул кушылып һөйләшеп алалар итеп торган. Бу ишетә, һөйләшә, юка теге, общий темаларда әйтәм. Ул моны яйлап һөйләгән. Ауганда ни дәйенде. Булай бит, кеше килеп инде генә теге нәмәләр һөйләп тора, булай да бит, аңлашыла бит. То есть аны ишетмәһәң дә можно вклиниться в тему. Булай ушулай итеп мотор итеп һөйләһәң, ни дәйен шуга кеп. Шуга миңа башка хаңраудар менән тибидә һөйләшергә барым бар теге бәләкәйдән уга шулай итеп мотор итеп аңлатып һөйләһәң. Бuna şolay gören Taypay